Мәскәү шәһәреннән понаехали! Қадірлі Қазанлылар, Мәскәудән сезгә қайнар сәлем! Достлар, біз енді Мәскәудән келгеш, буш қол білән келмәдік, менә мындай тәмле күштәнәш белән келдік. Күштәнәш білекегіне сіз бик көп, шуңа күрә һәр берегезгә җитмәячәк. Достлар, менә мындай визиточкам бар. Кемнең урындыгында скотч белән ябыштырылган, шул счастливчикка торт була. Карагыз, кемдә? Зибез. Кемдә, достлар? Менә Урындык астында беркетелеп куйган, кемнекендәдер. Кулыгызны күтәрегез, достлар. Кем тапты, шул күтәрә кулын. Карагыз. Әнә тегендә, юк. Булды, шаярдык, достлар. Юк ул анда бер нәрсәдә. Достлар, Инде безнең командабызның исеме үзгәрмәде. Без понаехали! Киттек! Утренникта булган хәл. Балалар, кичә мин сезгә кичкене җыр өйрәнеп килергә кушкан идем. Әйдә, Ноэль, башла! Яфраклар! Туктале, син әллә җырны әтиң белән өйрәндең? Әйе! Әтиңә сәлам әйт, ярамы, бар утырып тор әле. Апа, мин бит әле әни белән куплетында өйрәндем. Әни белән? Әйе. Әйдә, куплетын җырла! Явалар! Кызга комплимент ясый белми торган егет. Альмира, синең шундый тәмле күзләрең, синең колакларың бар. Алар икәү. Синең аякларың Орчаның урмандагы ике каенына охшаган. Менә бу синең мәгънәле матур күзләреңмә тагын бер кат шомсам ярыймы? Барыгыз да инде беләсез, Илназ безнең татар эстрадасының шәп җырчысы, якты йолдызы, романтик. Барлык кызларның хыялы. Ул хәтта әле өйләнмәгәндә. Әйдәгез, менә без инде үз командабыз белән Илназ безгә каршы килмәде. Сәхнәгә чыгып сезгә бүләк ясарга. Каршы алабыз. Илназ Гарипов! Yüreğini uzakta niye şimdiyem sırama İlnaz, fotoğa düşügeli. Bizne matritip çırıgıza, пожалуйста. Илназ, аңлыйм, бик популяр булырга, бик шәп тә кемеңгә күчик ярыймы? Утыр. Рәхим итегез. Илназ Гариповны ГАИ хезмәткәрләре туктаткан. Тек. Гарипов. Илназ. Гарипов? Илназ Гарипов. Үзе җырчы, матур җырлый торган. Нинди җыр бар әле, нинди? Ниттем бетте китте. Ne? Sim bit Arşadan.
Земляк! Менә монда автографымны куй, пожалуйста. Куй. Протоколда подписыгыз бар, 5000 штраф. Илназ Гарипов! Илназ, biz endi aytdik Moskvadan Kuchtanish, tag'in bir qat alqishlar. Ilnaz Garipov. Ilnaz, Farida Yakupovnaga topshirsin, rahim etib tortdi, yaraymi? Ilnaz Garipov. Qadrli do'stlar, Moskvaga qonaqqa kelsangiz, Black Star Burgerga borga o'ylasangiz, o'zingiz bilan 3 pushmoq olirga unutmag'iz. Shiratda bosib turganda по-любому o'xshaysiz kelajak. Moskva Panaехали komandasi sizga yaratib. Yana көтелер бізден, яны тұздырамыз деп. Әтияни танышығыз bu Илдар. Біз аның білән үйленішірге жиынабыз. Ey, татар жігіті екеніз. Сен несіз?